Окшарлыклар да иртерәк кайткан иде, кара каргаларда. Узган ел бу вакытта кар эреп, елгаларда боз ачылган иде инде. Тик без генә табигатьнең матурлыгы белән хозурлана алмадык. Өйләребездә бикләнергә мәҗбүр булдык. 2020 елның язы пандемиядан һәм 6 атнага сузылган үз изоляция режимыннан башланды. Шәһәр урамнары бушап калды. Хастаханәләрдә авырулар саны арта торды. Вакытлыча госпитальләр ачыла башлады. Соңрак Татарстан буенча аларның саны 55-кә җитте. Иртәгә ни буласы беркем өчен дә билгеле түгел иде. Шәһәрләрне ябар алдыннан халык кибет киштәләреннән кырып-себереп карабудайны алып бетерде. Әмма запаслар җитәрлек иде. Кибетчеләр, фармацевтлар, табиблар, полиция, журналистлар кебек үз изоляциядә дә эшләүче һөнәр ияләре эштән бирелгән махсус белешмә белән йөрде. Ә шәһәр кырыендагы бакчага барырга, яисә әти-әнисенә азык-төлек алып кайтып бирергә, хастаханәгә килер өчен СМС аша код алып рөхсәт булды. Шәһәргә керү, чыгу юллары катгый тикшерелде. Справкалар бөтенләй бар. Төрле компанияләр математик модель булдырып киләчәкне фаразлады. Аларның берсе авыру таралуының иң кискен чоры 2020 майына туры килеп, бер тәүлеккә 200-гә якын кеше үлүе мөмкин дип белдерде. Шул чорда Татарстан яхшыга өметләнеп, начарга әзерләнде. Республикада йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә башлады. 100 көн дигәндә ул төзелеп бетте. Монда өстәмә урыннар булдырылды. Люсина Пахыснетдинова өчен дә бер мәлдә дөньяның асты өскә килә. Хәзер тормышка икенче күз белән карый. Тормышның кадерен белергә, табибларның хезмәтен күрә белергә өйрәтте. Табибларга рәхмәт. Аны бу чорда кем ничек булдыра ала, шулай әйтте. Бер билгесез авыру белән көрәшнең беренче сызыгында торган табиблар һәм медицина хезмәткәрләренең саны республикада 18 меңгә җитә. Пациентлар әлбәттә үзгәрде. Пациентлар хәзерге вакытта сәламәтлекне саклауны башкачарак карыйлар, табибларны күбрәк тыңлыйлар, табиблар әйткәннәрне үтиләр. 20 елда үлемнәр дә күп булгач, безнең пациентлар тормышның кирәклеген, сәламәтлекнең кирәклеген, якын кешеләрен югалткач кына күбесенчә аңладылар. Бу хәлләрне үз күзләре белән күрүчеләр реанимацияны кинода түгел, ә чынлыкта һәм тагын да куркынычрак икәнен аңлаган. Шушы авыруны узганнан соң, үзем аша кичергәннән соң, мин аңладым. Күпме кеше дөньяда ниндидер ярдәм көтеп яши, игътибар көтеп яши. Ярдәм янәшә иде, аны көтүчеләр дә, күрсәтүчеләр дә күбәйде. Волонтерлар саны көннән-көн арта. Азык-төлек, кирәк-ярак даруларны да өйгә илтеп бирделәр. Хәл белештеләр. Кулдан ни килсә, шул эшләнде. Пандемия чорында республиканың завод-фабрикаларда иң кирәкле саклану чаралары, битлекләрне үзебездә тегәргә кереште. Таиф компанияләр төркеменә керүче Полиматиз заводы битлек өчен махсус тукыма җитештерү линиясын ачып җибәрде. Монда бер тәүлек эчендә ясалган тукымадан 12 миллион битлек тегеп була иде. Татнефтькә караган оешмалар саклану чаралары тегә башлады. Бер ел элек без битлекне ничек киясен дә төгәл генә белми идек әле. Баштан булай кидек, аннан соң булай. Кайсы ягы эшке, кайсы тышкы икәнен дә анык кына белмидек. Хәзер инде тормышны битлексез күз алдына китермибез. Хәтта аның берничә түрен үзебез белән йөртәбез. Менә карасы, менә кызылы киемгә туры китереп киябез. Язгы каникулга киттеләр дә кире килмәделәр. Балалар 4нче чирекне өйдән дистанцион укыды. Бу чор Татарстанның бик күп мәктәпләрендә югары сыйфатлы интернетның булмавын ачыклый. Махсус республика программасы булдырып, авыл мәктәпләренә дә зур тизлекле интернет тоташтырырга сәбәп була. Моңарчы сүздә генә булган эшләр гадәткә керде. Интернет мөмкинлекләре ел ачышы булды. Өйдә укып булганын читтән торып табиб киңәшләрен тыңлап булуына төшендек. Концертларны телефоннан карарга өйрәндек. Тамашаларны без хәзер онлайн карарга күнектек. Булай да була икән. Быелгы сезонда онлайн концертлар модага керде. Кайбер җырчыларның интернет аккаунтларына 5 мең кеше кушылды. Бу шуның кадәр 5 зал дигән сүз. Тик ничек кенә булмасын, интернет тамаша залындагы мөхитне алыштыра алмады. Пандемияның иң авыр башы икътисадка төште. Бу өлкәдәге югалтулар әле һаман үзен сиздерә. Татарстанда юридик затлар 2011-гә, шәхси эшмәкәрләр 2615-кә кимеде. Пандемия безне гап-гади кул юып йөрүдән башлап, якыннарыбыз сәламәтлеге өчен борчылырга, тормышның һәр туган көннең кадерен белергә өйрәтте. Бер-беребез белән күрешмичә сакланырга өндәгән ел безне тагын да якынайтты. Фәрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.